Мөсим районында Бойракның республика буенча 23-нче тукталышы, киләсе тукталыш Лениногорск районында булачак. Россия регионнары һәм республикабыз буенча Бойрак ныклы, ышанычлы адымнар белән атлый. Менә без бүген Муслимгә килдек, кичә Зәй районында булдык, бүген тагын Лениногорск районында эстафетасы була. Татарстан Россия төбәкләре лидерлары арасында сынатмый. Һәр районда Тассыр флагын зурлап каршы алалар. 45 муниципаль район урап чыкканнан соң 30 август көнне Бойрак Казанга әйләнеп кайтачак. Республика көнендә Тассыр байрагы башкаланың милли музеена куелачак. Тассырның 100 елы уңаеннан безнең флаг уйлап табылган. Менә ул бүген 23-нче район булып Муслимгә килде. Иртәгә ул безнең Лениногорскига китәчәк һәм шушы районнарны әйләнеп чыккач 30 август көнне Казанның милли музеена апарып кадап куелачак. Мөслимгә бу көнне яшьләр автобусы да килде. Яшьләр вакыты исемле яшьләр туры республиканың бөтен районнарында үтәчәк. Аның максаты 14-35 яшьлек яшьләр белән очрашу. Яшьләребез бүген булдыклы, актив һәм аларның бүген үзләренә нинди максат куялар. Димәк, безнең киләчәгебез дә ышанычлы, өметле булачак. Менә бу республикадан килгән дип әйтик инде яшьләребез команда, ул бер тупланган командалар һәр районда була. Бүген алар бездә Икенче ел рәттән шушы автобус килә. Бу инде яшьләргә аларның хыялларын тормышка ашырга, максатларын дөрес итеп куярга, районны, авылны күтәрергә бер дигән мөмкинлек. Үзләренең борчуларын югарыга җиткереп, тормыш өчен кайнап, патриотлык хисен арттырып, яшәргә бер дигән шушындай уйлап табылган бик көчле проект. Яшьләр автобусының Мөслимгә икенче мәртәбә килүе. Узган ел бер төркем республика яшьләре Мөслимебездә кунак булып, яшьләр тормышын өйрәнеп киткән иде. Алар уздырган лекциялар бик кызыклы. Укучылар яшьләр уңышлы проектларда бик кызыксына. Быел Мөслим яшьләре үзләре әзерләгән 15 проект эшен тәкъдим итте. Алар һичшиксез тормышка ашар дип уйлыйбыз. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.